Менә безнең балаларыбыз балалар бакчасын тәмамлап, быел киләсе елга укырга керәләр. Нәрсә көтә аларны мәктәпләрдә? Аларны көтә мәктәпләрдә татарча белем бирми торган дәресләр, татарча белем бирми торган укытучылар. Менә без шушы әйберләргә каршы һәм безнең төп фикеребез барлык татар мәктәпләрендә һәм татар-урыс мәктәбе статусы булган мәктәпләрдә татарча укыта торган, тулысынча татарча укыта торган сыйныфлар булырга тиеш. Бер рәттән урысчада, икенче рәттән татар класслары булырга тиеш. Менә минем бала, мәсәлән, хәзер татар төркемен тәмамлый, балалар бакчасында. Киләсе уку елында нәрсә көтә дигәндә, без шундый хәлгә юлыктык. Безнең татар мәктәпләрендә, элек татар дип ачылган татар мәктәпләрендә бер генә дә татар классы калмаган, чын барлыкта. Бу ни турында әйтә? Безнең мәгариф баскычларының кайбер баскычлары, әйтик, кайбер өлешләре юк. Әйтик, менә балалар бакчасында татар бакчалары бар икән, татар группалары, төркемнәре мәктәптә бу шулбыр үзелә. Һәм югары белемгә күчә башласаң да, анда да безнең хәзер тулысынча артка чигенеш бара. Без төрле һөнәр ияләрен буенча татар белгечләре әзерли алмыйбыз. Менә бит 90-нчы елларда безнең хәтта югары уку йортларында техник фәннәр буенча белгечләр әзерләп була иде. Хәзер менә ул мөмкинлекләр юкка чыгарылган. Мәсәлән, безнең гаиләдә хатын белән өйдә тәртип куелган, өйдә урысча сөйләшү гөле юк. Бары тик татарча сөйләшәбез, татар тәрбиясе. Шуңа күрә, безнең сыман гаиләләр бик сирәк. Күп очракларда минем очраткан бар, я әтисе урысча сөйләшә, я әнисе урысча сөйләшә, я катыш сөйләшәләр дә, балалар шул сәбәпле мәктәпкә дә баргач, алар татарча белем дә алмыйлар, татар тәрбиясе дә алмыйлар. Менә безнең җитәкчеләр дип әйтгәндә мәгариф хезмәткәрләре һәр вакыт әйтәләр. Янәсе татарча белем, тәрбияне гаиләдән башларга кирәк ди. Бу аларга эшләмәскә, теге җаваплылыктан качу өчен кайчып әйтелә торган сүз. Чын барлыкта ничек хәл? Менә гаиләдә ата-ана татарча белмиләр. Алар татар мәктәбендә укымаган. Хәзер булар ничек тәрбияләсен үз балаларын, үзләре дә белмәгәч. Шуңа күрә мәктәптән, мәгарифтән баш тартырга ярамый. Төп тәрбия һәм белем учагы мәктәп булырга тиеш, балалар бакчасы. Чөнки бала бит ул мәктәпкә, балалар бакчасына чыгып китте, көн буе ул шул даирәдә яши, шул мөхиттә яши. Шул белемнәрне ала. Анасы моны тәрбияләргә тиеш, карынында вакыттан сүз дә юк. Анасы, атасы, ул балага юнәлеш бирергә тиеш. Менә шул түгәрәккә йөр, менә бу мәктәпне сайла, әйтик, монда бар, тегендә барма дип, менә шуның өчен. Безнең мәгариф системасы, ул гомумән менә бу безнең менә надан калдыру дип әйтәләр бит. Менә надан калдыртыру өчен корылган система кебек хезмәт итә. Без инде быел менә бергәләп ирештек, икенче татар гимназиясендә беренче класста әзерләү курсларында бер төркем татарча укытыла торган ашарга, балаларны татарча укытырган төркем ашарга ирештек. Ләкин бер генә гимназиядә ул бөтен 500 меңгә якын яшәгән татар яшәгән шәһәрдә мөмкин түгел телне саклап карау бер төркем белән. Шуңа күрә инде безгә киләчәктә эшләргә кирәк хәл мәктәп белән. Элек безнең Чаллы шәһәрендә 16 татар мәктәбе бар иде. Хәзер алар 11-гә калган. Безнең җыелышның максаты да инде шушы җыелышның максаты менә шул мәктәпләрнең һәрберсен үзара бүлешеп алып, татар җәмәгатьчелеге исеменнән даими рәвештә тикшереп торырга, киләсе елда менә бу татар мәктәпләрендә һәр мәктәптә татарча укытыла торган класслар бар ачылырга тиеш. Әлеге җыелышның азагында инде без берничә сорау да бирдек. Менә шушындый сорау, кайбер кешеләр шуны фикерне әйтә, татар мәгарифенең, милли мәгарифның артка тәгәрәвендә
урыс түреләренең гаепләре юк. Бу эштә бары тик татар түреләре үзләре гаепләделәр. Менә шушы сорауга безнең инде Милли Мәҗлес депутаты Фаик әфәнде Таҗиев җавап бирә. Әле сезнең сорауга өстәп, рус түрәләре белән Татарстан түрәләре генә түгел, әтиәниләрне гаеплиләр. Бу очракта ул әтиәниләр инде теге буында, үткән буында урыслаштырылган була. Түрәләр моны белә. Шуңа күрә ата-аналарга шул хокукны бирелгән. Алар урысча укытудан гайры укытуның барлыгын белми. Русия түрәләре, Русия Федерациясы түрәләре белән безнең Татарстан түрәләре икесе bir derecede гаепле. Русиядәкеләр күбрәк, чөнки аларның хакимлек, власть өстенлеге бар. Мәсәлән, аларның стратегик институтларына кадәр бар. Артемьевка дигән хатын, олы яшьтәге хатын, зәһәрлеге белән ябышты ки, бездә лицензировать ителмәгән дәреслекләрне библиотекалардан алырга, китапханәләрдән һәм юк итәргә, бары тик алардан килгән, Русиядан килгән, лицензировать ителгән китаплар белән укытырга. Монда эш нәрсәдә? Урыс хакимияте татар телен бетерергә тырыша. Гомумән, бер үк төрле милләт, урысча сөйли торган, бәлки чукунган иттереп тә күз алдына китерәләр. Мисалга ачыктанышып әйткән кеше юк. Бер милләт, бер масса ясарга тырышалар. Гаеп кемнән эзләргә? Татарстан түрәләренә Русия хакимияте басым ясый. Татарстан түрәләре үзләренең бу мәсьәләне хәл итә алмаганнарын әйтмиләр. Безне бит Русиядән кысып шулай эшләтәләр дип әйтмиләр. Быргаланып әтиәниләрне гаеплиләр. Хукук Русия Конституциясында каралган 26-нчы статьяда һәр бер гражданның үз телендә белем алырга, үз телендә иҗат итәргә, үз телендә эшләргә хукукы бар диелгән. Анда әйтмәгән әтиәниләрнең мондый хукукы değil. Баланың үз хукукы ул. Аны әтиәнидә, мәктәптә бизарга хукуклы түгел. Монда әлегә дә баягы Татарстан түрәләре татар халкының хукукын яклый торган кешеләр түгел. Менә шуны әйтергә кирәк аларга. Алар зур грандиоз мероприятиялар, чаралар үткәрәләр. Русия күләмендә футбол беренчелеге булырга мөмкин, универсиада булырга мөмкин, бүтән нәрсә булырга мөмкин. Әмма татар кешесенең хукукын яклау юк монда.